Хәерле көн, хөрмәтле райондашлар. Безнең ихлас йөрәктән тапшыруның бүгенге кунагы районның архив бүлеге җитәкчесе Шәйхетдинова Фәридә Ринат кызы. Исәнмесез, хәерле көннәр. Без Фәридә ханым белән бүген архивның үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге хакында сөйләшербез. Фәридә Ринатовна, менә иң беренче сорауны шундыйны бирим әле. Архивның иң борынгы тарихына күз салсак иде. Бармы шундый менә документлар? Безнең архивта бүгенге көндә 1935 елгы документлар саклана. Һәм бик кызыклы документлар, шушы борынгы документлар. Иң борынгысы ничәнче елда? 1935 елгы, менә безнең шушында минем алда китап «Результаты обследования почв и поиска языковых месторождений за 1935 год» дип алдына ук алтын белән йөртеп, шулай дип язылып куйган Тюлечинский район. Шулай ук безнең протоколлар бар, авыл советы протоколлары бар 35 елга. По хозяйственный китаплар, авылдагы кеше саны аңлаткан китаплар, шулай ук 1935 елга. Миңа авыл советы, Сауыш авыл советының протоколы, бу 41 елга протокол. Менә бу документларда да бик кызыклы мәгълүматлар бар. Менә минем әзме укып китәсем килә. Бу безнең 28 июньне 41 елга 10-нчы беркетмә. Менә монда сугыш башланып киткән бит инде безнең инде менә монда алда язылып киткән инде нәрсәләр эшләнә авыл советында һәм менә монда тыңланды дигән. Укып менә китәм. Көн тәртибе буенча райком представителе Сабитова мобилизация тәртибе буенча Кызыл армия сафында китүче кешеләрнең калган семьялары буенча пособияларны билгеләү турында указны сөйләп аңлату. Димәк, безнең ул вакытта да дәүләт шушы мобилизация киткән гаиләләрнең пособияны беркетү һәм ул пособияны нинди очракта ничек беркетелгәне турында менә шушы протоколда әйтеп кителгән. Менә шушындый протоколларда менә кызык мәгълүматлар бик күп. Менә шушы протоколларны укып, безнең дәүләтебез, безнең районыбыз ничек яшәгән, нәрсә белән яшәгән, Кайсы авыллар, нинди авыллары, менә кайсы авыллар ничек яшәгән дигәндә, безнең менә бу пояснительные записки Тюлечинского района к почвенным картам колхозов. Уйлаганда менә бу укыганда бит инде менә управление землеустройства и севооборотов. Димәк, бу теге авыл хуҗалыгы дип менә уйлыйсың инде. Ләкин менә шушыны моның, значит, авторы почвовед Дарунин АА җир турында дип менә уйлыйсың икән. Ләкин менә моны ачып җибәргәч, мондагы тарих нәрсә, нинди тарих дисезме? Монда менә мәсәлән список колхозов зоны деятельности Тюлечинской МТС. Менә без мәсәлән бу колхозларның исемнәрен дә белмибез. Мин үзем шушында эшләптем. Монда бигрәк тә колхозга нинди авыллар туры килгән, кайсы авыллар шушы колхозга кергән. Мәсәлән, беренче тора безнең Ворошилов колхозы. Безнең Ворошилов колхозы ул Теләче булган икән. Хрущев колхозы. Аңа кергән Ачы белән Белогорка авылы. Без бүгенге Белогорка авылы юк та инде. Ул безнең Ачыгына бар бит инде. Выдвиженец, Комаровка авылы кергән. Жданов колхозы, Раевка, Пильный ключ. Ишетеп тә белмибез инде. Куаныч каршы бу авылларны. Безнең архивта менә алда әйтеп киткән шу китаплар А4 форматта бит инде. Но архивта кызыклы башка төрле форматта да китаплар. Менә мәсәлән государственный акт на вечное пользование земли колхозами. Бу шулай 35 елга акт. Күрәсезме, менә язылган кириллица язылган, латынча язылган. Бу бирелгән колхозларга. Үзе бер кызыклы документ безнең менә. Фәридә ханым, менә архив бүлегенең төп эше нидән гыйбарәт? Гомумән архивны үзе әйтеп китәсе килә. Архив ул оешмаларның архив документларын җыя, саклый. Шушы җыелган архив документлары белән аннан эшли. Кемгәдер справка ясап бирә. Кемгәдер җир кәгазьләренең документларын язып бирә. Архивның төп эше шушы җыелган кәгазьләр белән эшләү, информация җиткерү һәм халыкны ярдәм итү. Халыкка ярдәм итү, халык пенсия чыгарышын, халык менә безнең бит инде бүгенге көндә генеалогия бик үсеш алды инде. Теләче архивына 48 елга хәтле хуҗалык китаплары керде. Хәзерге бүгенге көндә безнең бик күп запрослар килә именно мәсәлән генеалогия буенча. Бүгенге көндә архив бүлегендә күпме документ саклана?
Bu günde bizim mene alda aytып кеткенек бетине документлар кирген 1935 yılı hem şu dokumentlarını kirdi. Bu günde yangadan bizim mene organizatsiyalarыбыз berdi 2020 yılı dokumentlarını hem 16 mingden ortak dokument saklanan arxivda. Arxiv bölügi bitindi менә 2023 елга кадәр башка бинада иде. Яңа binага күчтегез шулай дип. Allah'a şükür. Нинди мөмкинлекләр туды? 2023 yılının 9 oktyabrında яңа binaga koştuk. Яңадан remontlangan, бар şartlarda tudurulgan binaga. Нишләп мин шулай дим? Birinci bina bizden 46 kvadrat metr гына булса, менә күпме документ шунда саклана. Хәзерге bina bizden 141 kvadrat metr. Sonra китерәсезме? Бар şartlarda tuduruldu. Arxivda, şuşa arxivda bizning hozir ayrim bir bölme var. Kelgan kishilarimizga şuşa aldan aytib ketgan genealogiyaning xo'jalik kitoblarini izlarga. Shulay kishilarni bor shartlarda to'ldirib qabul etu bo'lmasi var. Ham shulay bizning mana eng qadrli arxivning yuragi u bizning dokumentlarni saqlov bilan bor shartlarda to'ldirildi. Менә районда бит инде оешмалар бар, эшләп торган оешмалар дип әйтик инде. Алар үзләренең документларын сезгә тапшырырга тиешме? Ничегрәк буның тәртибе? Bizning bu kunda rayonda 35 organizatsiya o'zgargan источник комплектования shart aytgan. Источник комплектования narsa bu? Bu 35 organizatsiya 5 yildan 5 yilga nomenklaturalarini instruksiyalarni, положение об arxivda va talay rus so'zlari kirib ketayinde яңартып торады işler. Hem şulay uq o'zlarining tüp ish tertib olib borgan dokumentlarini 5 yildan 5 yilga majburiy bergan deyish. Narsaga bu dokument? Şuşa 5-6 yıl içinde bu dokumentlar olan xatlı qo'llanishda bo'lmasa da 10 yıldan so'ng bu bik kerakli dokumentlarga aylanadi. Менә ябылган оешмалар, инде менә сезнең әйтүдән чыгып сорау бирәм. Алар бит инде мәҗбүри тапшырырга тиеш кебек килеп чыга шулай бит. Sizning so'rovingiz bik dürüst. Bu albatta bor uyushmalarda shunday yopilgan uchraqda ya birinchi o'zgarishlar o'tgan chaqda o'zlarining butun dokumentlarini beradi deyishlar. Chunki birinchidan tüp ish dokumentlari u bizning rayonning tarixi. Bu uyushma nechuk borliqqa kelgan? Bu uyushma narsa ishlagan? Bu uyushmaning tüp ishi shulay onda ishlagan. Buna kishilarning ishlagan. O dokumentlar bizden 75 yıl saklansa da, o şunun katlı bir kerakli dokumentlar, çünkü kişinin, şu organizasyon kişinin irtege kileceği o. Kerakli dokumentların topşırmagan очракта оешмаларның җитәкчеләренә берәр җаваплылык каралганмы? Российская Федерациянең 13-20 кодекс Российской Федерацияда менә шунда правонарушение административный җаваплылык бар. Dokumentlarni bilmay şartda elbette de штрафlar da var. No, menə şunday kimga qalmasın şimdi elbette dokumentlarına uyushmanın vaqtında uyushmanın bütün dokumentlarini bergan. Үзем шәхсән үзем сезгә тапшыра аламмы документларны? Şuşa uyushmanın dokumentlari, tüp dokumentlari sizde var ekan, saqlangan ekan. Оешма турында түгел, менә үзем турында бирә аламмы сезгә? Әлбәттә, менә сезнең очракта siz бит инде безнең газетта публикациялар барасыз, фотолар төшерәсез. Siz үзегез инде рәхәтләндереп, архивка үзегезнең биографиягызны язып, автобиографиягызны язып, шушыңа теркәп үзегезнең эш дәврендә нинди менә тематик фото документлар төшергәнсез, нинди тематик kısa gana publikatsiya жасагыз, менә буларны җыеп, siz рәхәтләндереп, архивка бирәсезгә, biz шатлана алабыз инде. Бу көндә Теләче архивында кайран гына фондларыбыз бар. Безнең Теләчегә көч куйган, эшләгән кешеләребез менә Бачкарева Мария Федоровна безнең башлангыч класс укытучысы. Шулай ук безнең бар Карима Гөлбикә, менә мин мөрәҗәгать итәсем килә безнең Теләче халкына. Bizden arxivga müracaat etdiniz, birgələşib, barlab, şuşa foto, formatda foto dokumentları, bik matur открыткалар var bitinde, şuşa büyük soğuşa veteranlarına bağışlanan открыткалар var, gramatalar mında. O şuşa gramatalar mesela o Bachkarova Mariya Fedorovna bizim 50 yıllığına, oktyabrın verimli 50 yıllığına özünə bik matur tarixi dokumentlar. Bu bitinde biz bu gündə bularını jiyib olub qalmasaq bitinde, bunlar yoxqa çıxa.
Мин әле менә үзем мәктәпкә барып дәресләр бирәм. Шушы безнең 6-7 классларга вакытта барып сөйләү кызык түгел. Именно менә шушларны электронный форматта төшереп, слайдлар ясап, аңлыйм, кайбер кешенең оригинал документларны бирәсе килми. Бу очракта рәхәтләндереп архив электронный форматта документларны ала. Хәзер бит инде менә күп конкурсларда оешмалар, шәхсән кеше аерым кешеләр бәйгеләрдә катнашалар. Архив бүлеге буенча берәр конкурслар, бәйгеләр бармы анда? Безнең бүгенге көндә архивта бик кызыклы һәм кызыксындыра торган конкурслар бар. Беренче менә мин үзем шушы иң яхшы архивист дигән конкурста катнашып, шушы менә кешеләргә мөрәҗәгать итеп, алар менә монда бер өлеше генә әле бу фото документларның, грамоталарның, баранда биографиясы язылган бирделәр менә шушы конкурска. Мин шушы фото документларны, шушы грамоталарны ала бирсәм, 10 декабрь көнне якларга барачак Госком архивка. Шулай ук безнең Госком архивта бик кызыксындыра торган конкурс ул безнең организациягә бик әйбәт инде катнашып конкурска 3 турда үтә ул, акчалар отып була. Акчаларны отып, шушы организациянең архивын теге русча әйткәндә под ключ ясап чыгып була. Бөтен стеллажларын алып, карабаларын алып. Шулай ук үз шушы эшләгән организациядә бар да шартлар китерелеп архив ясап куя. Менә бу конкурсны мин бик яхшы конкурс дип саныйм. Быел безнең районнан 3 организация катнашты. Берсе ООО Алан, аннан соң Теләче мәктәбе һәм шулай ук Алан авыл советы. Өчесе дә грантларга ия булдылар. Менә безнең әле генә үтеп китте ноябрь аенда Эховиков. Быел безнең 2 тапкыр булды, хәтта ел башында февральдә булды. Безнең Фәләхиевләр гаиләсе отты да, шулай Заманида 2нче урынны алды. Шулай ук быел яңадан ноябрьдә үтеп китте. Безнең районнан 4 гаилә катнашты. Хәзер без әкрен әзерләнә башладык Заманны этапка. Монда да менә бу конкурс инде безнең гаиләләрнең үзенең тарихын үстерү өчен куелган конкурс. Барлау өчен. Барлау өчен менә шушы конкурста катнашып гаилә кызыксына башлый. Кайда туганбыз? Безнең бабайлар нәрсә белән шөгыльләнгән? Кайсы якларныкы без дигән менә шундый сорауларга җавап эзли башлый гаилә. Менә бер этәргеч бирә бу Эховиков дип атала ул. Үзегезне беләм, андый бәйгеләрдә үзләре дә белмәгән ниндидер яңалыклар да килеп чыга торгандыр. Бик күп шундый кызыклы яңалыклар килеп чыгалар. Менә 13-нче, 12-нче буынга хәтле үзләренең тарихларын таба. Аларда бар конкурсларында теге бик яхшы бер күңелле ягы бар. Аларның бүләкләре бик яхшы. Күңелне үстерә тагында инде. Булай үзеңнең бит инде тарихын беләсең. Тагын шу үзеңнең тарихын белгән өчен сиңа тагын зур бүләкләр дә бирәләр. Өйрәнәсе килгән кеше, укыйсы килгән кеше рәхәтләнеп киләләр. Безне рәхәтләнеп турып, документлар бирәбез, укыйлар, өйрәнәләр. Мәгълүматлар алып буламы шундай. Сезгә килеп менә бу документларны дип әйтикме соң инде укыйсы килеп китте чыннан да. Райондашларыбызда да бәлки шундый теләк тугандыр. Шуңа күрә инде ишеттеләр, хөрмәтле райондашлар. Һәр көнне килеп безнең архив ишекләре ачык дип әйтик инде. Бик зур рәхмәт сезгә шулай аңлаткан өчен, истәлекләр барлаган өчен. Сезнең җаваплы эшегездә тагы да уңышлар телибез. Тагы да сезне редакциядә көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт, рәхәтләнеп киләбез. Шакырабыз. Без бүгенгә сау булашабыз. Сау булыгыз.